Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көнен нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карыйбыз. Сатучыларга да җайсыз, шәһәрдәшләр дә зарлана. Үзләре җитештергән продукция белән урамда сәүдә итүчеләр проблемасы кайчан хәл ителер? Бакчага кыргый кортлар ияләшкән бу очракта нәрсә эшләргә? Күңел ачып уен, көлке, җыр биюләр белән керәшеннәр Питрау бәйрәмен каршы алды. Җәйге һава торышы аркасында җиләк-җимеш, яшелчә, яшел тәмләткечләр сатучылар артты. Чаллыда сатучылар җәяүлеләргә кумаучылган берничә урын бар. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтә телефонына шулай дип зарландылар. Аеруча Мәскәү проспекты, Кәгазьләр бульвары, Универсам тукталышлары янында сәүдә нокталары күп. Бу проблеманы ничек хәл итәләр, Гүзәл Шаһапова ачыклады. Кәгазьчеләр тукталышында сатучылар берничә рәткә тезелгән, халык күп йөри, продукцияны санаулы сәгатьләр эчендә сатып бетерәләр. Еш кына сатучылар урын бүлә алмый, биредә бакчачылар гына түгел, йөк машиналарынан сатучылар алып сатарлар да бар. Они свои вот эти ставят специально прилавки, видите, и стол ставят. А нам, огородникам, нет торговли. Вот я с огурцами пришла, она выкинула меня вместе с огурцами. Все разлетелось у меня. Ну, ясасалар бигей бет булыр, ясамыйлар бит аны монда. Тегендә барырга кушалар. Анда бит машиналар, анда барып булмый. Монда урын әйбәт, икешләр дә әйбәт, авыл кешесе өчен бик әйбәт. Менә зонтиклар белән кемнеке бар, кемнеке юк, ул бит әзерлек белән дә чыкмыйсың әле. Җапа пути менә бакчадан кайтышлый туктыйбыз шушында. Без садарга кирәк үстергән әйберне. Бакчачылар өчен сәүдә итү шәһәрнең 24 ноктасында рөхсәт ителгән. Кәгазьчеләр тукталышында шул исемлеккә керә. Әмма бу урыннарда бары тик бакчада җитештерелгән продукция белән генә сату рөхсәт ителә. Башкарма комитет даими рәвештә рейдлар уздыра, беркетмәләр төзи. Сәүдә тәртипле рәвештә алып барылырга тиеш. Алып сатарларда бакчачылар да кагыйдәләрне боза. Үзләре белән бакча кенәгәләрен йөртмиләр, күчмә өстәлләре юк. Кайчакта товарны җиргә куялар, әмма бу сатып алучыларны куркытмый. Кирәк. Әбиләргә дә булыша, безгә дә булыша. Эзләп тә йөрисең, менә чыгасың, аласың, әзер, ул свежий. Менә апкаталар бакчада, сразу саталар аларны. Башкарма комитетта махсус проект әзерләнә. Аның буенча урамда тәртипсез рәвештә сәүдә итүгә нокта куелачак. Эш көннәрендә бакчачылар авыл хуҗалыгы ярминкәләре өчен каралган урында сата алачак. Кулланучылар базары белгечләре сүзләренә караганда, мондый урыннар көзге ярминкәләр башланганчы урнаштырылачак. Алар каркаслы конструкциядән гыйбарәт, якында гына машина кую урыннары да булдырылачак. Бу көннәрдә мэр Наил Мәһдиев катнашында киңәшмә узарга тиеш. Очрашуда ярминкә урыннарын да билгеләячәкләр. Аларның берсе ГЭС бистәсендә, икесе яңа шәһәрдә булачак. Гүзәл Шаһапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Дүшәмбе булуга карамастан, бүген Чаллы тантаналар сараенда 30дан артык пар үзләренең никахларын рәсмиләштерде. 17.07.2017 датасы гаилә коручылар арасында кызыксыну уяткан. Ел башыннан шәһәрдә 1600 пар теркәлгән. Шуларның 95% гаризаларын республиканың халык хезмәтләре аша тапшырган. Чаллы шәһәр шартларында Питрау уздырыла торган Россиядәге бердән-бер торак пункт. Керәшеннәрнең милли бәйрәме быел 26-нчы тапкыр узды. Ел саен бәйрәмгә берничә мең кеше җыела. Питрауда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Питрау икенче төрле япрак бәйрәме дип атала. Керәшеннәр аны 12 июльдән 19 июльгә кадәр бәйрәм итәләр. Бу көнне мунча себеркләре әзерлиләр һәм дар үләннәре җыялар. Питрау үттеме, җәй бетте диләр халыкта. Шуңа күрә 12 июльдән соң үләннәрнең файдасы тамырына төшә дип сөйлиләр. Питрау бәйрәме ул керәшеннәр өчен улы бәйрәм булып тора. Ул Петр һәм Павел апостолларга багышланган. Җәйнең менә шушы иң матур вакытларында 12 июльгә туры килә. Төрле җирдә төрле вакытта үткәрәләр. Мин үзем керәшен булмасам да, менә шушы керәшеннәр бәйрәменә һәр вакытта да яратып йөрим, киләм. Чөнки монда чынлап торып халык шундый, ну, русча әйтсәк, демократичный шундый мероприятие бу. Элегенде Петраудан соң бөтенесе Петрау бәйрәмен бәйрәм итеп, пешәннәр чабырга төшкәннәр. Братна пешән чапканнар. Аннары пешәннәрне чабып бетергәч, аннары ниләр ура башлаганнар инде, уракка төшкән булганнар, уракка төшкәннәр. Ул бәйрәм инде, Петрау бәйрәме, менә элек бит инде халыкның ничек дип әйтергә инде, эш башланыр алдыннан ял итү булган инде ул. Питрау керәшен халкы өчен борынгыдан килгән гадәт, аны күңел ачып, уен, көлке, җыр биюләр белән уздыралар. Ел саен Чаллыга бу көнне республиканың танылган керәшен ансамбльләре килә. Бәйрәм мәйданы дуслар, туганнар очрашу урынына әйләнә.
Türlü şaralar, eğer de siz bilseniz biz türlü şaralar ütkärәбез, Nartuğan beyremi ütkärәбез, türlü konsertler, festivaller uzgarabız hem şulay mene Petrov beyremi. Алар барсы да 26 жыл ütkärәп baralar. Tatarstanda bu beyramni iň birinçi itip Şallıda atırgızalar. Petrov'nun kileşegi ümitli dikreşinler. Milli ruhni dertlendirip turur üçün yekşembi mekteplere, muzey, karindaşlar, folklor ansambli işli. Güzel Şıkapova, Sergey Vildanov, Yanılıklar. Әхіздер реклamaға қоғылышлы мәғлумет. Шолыға енеден Пегановлар умарталығынан ярминке келді. Олар балының яңа оңышын алған, шәһәрдәшләрне де тәмле бал белән сыйларға әзерләр. Şın balını tanış satışlardan alsan yaxşı. Peganovlar Şallıga birinci tapkırgına kelmi. Alar Krasnodar, Adygey, Başkırstan ülkelerinden 30 türlüden artık bal alıp kelgen. Satıp alışlarga anın temin urunda oktatıp qarau mümkünligi tuturulgan. Bu yılı umartaşlar kerezli balda alıp kelgen. Ул faydalı üzlüklerge bay. Зур рәхмәт. Башкортка да, Ростовка да, барыгызга да зур рәхмәт. Пусть күбрәк булсын. Ниләр, пчеллар, ничәгәлә бал кортлары. Təqdim etilgen balның barlıq türleri de faydalı. Aç qarınga bir kaşık bal kapsan, organizmga kündəlik vitaminlar norması elege. Yüke balın kübüsü yaratıp ala, kaştanlıkka egzotika yaratışlar özete. Еще есть у нас такой мед диких пчел. Этот мед вообще занесен в Красную книгу. Это единственный мед, который не качается, а отжимается путем отжима. Там присутствует маточная, трутневая, пчелиная молочко. Такой сорт, как маточное молочко. С этого меда вообще надо начинать каждое утро. Для иммунитета незаменимая штука. Каштановый мед. Это очень мед долго не кристаллизуется. Kamaz medeniyet yurtunda balını arzon beyege satıp alırga mümkün. 1 kilogram sortlu bal satıp alışıga. 1 kilogram yağa gülcimiş balı bülekke. Çeşek balının 3 litre nibarı 1000 so'm. Umartaşlar irtengi undan kişki 7'ge kadar işli. Yarminke Şalıda 25 iyulge kadar bulaşak. Кімдір жегі yolların боқшада елға бойында уздырса, біреулер деңгізге жина. Тілесен инде сәфер сумка сайлаудан башлана. 3 күнлік саяхатқа зор болмаған рюкзак яраса, ұзаққа созылған елға чемодан керек болашақ. Империя сума кибетінде чемоданларның түрлісі бар. Дұрыс чемоданлар деп Франческо Молинари бренді продукциясын отырға мүмкін. Олар стифатлы материалдан ясалған тегермешлі, ышанышлы, кодлы изақлары бар. Кибетке әлегір алдынан чемоданлар жидді сынауза. Саквояж чемоданға йоқшы қушымта болашақ. Каркастан тоқу материалынан ішленгені һәм күннен ясалғаннары бар. Тотқышлары оңайлы желкеде тоғып йөрүгә мөмкин. Сәяхәткә юл сумкасы һәм рюкзак алсаң да кирәге чыгар. Соңгысын сайлаганда сәяхәтчеләр ортопедик сыйфатларына игътибар итәләр. Укучыларга яңа уку елына рюкзак һәм портфельләрне дә алдан алып куярга мөмкин. Yolda күндәлек сумкалар, пляжда yol үтү өчен каралган букчалар һәм клатчлар кирәк булачак. Аларны сатып алырга иң кулай вакыт 20 июльдә 40% ташлама каралган. Империя сума кибетләре Палитра, Омега һәм Алтынай сәүдә үзәкләрендә урнашкан. Бүгенге гәмнәшләр сау булыгыз. С 18 по 23 июля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас у ДК «Энергетик». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. С 14 по 21 июля прими участие в конкурсе. Придумай слоган для мороженого «Сабантуй» на русском или татарском языках. Выиграй фирменные призы от компании «Славица».